Минзәләгә бу җырны соң кемнәр отмаган? Көе генә түгел, сайлап алган сүзләренә кадәр якыннар. Тик шулай да аның кайбер сүзен үзгәртергә минем хакым бар. Дуслар гаеп итмәс, үз уемда икеләнеп нитеп тормасам. Минзәләгә барам диеп түгел, кайтам әле диеп җырласам. Туган җиргә аңа бармыйлар иш. Туган җиргә аңа кайталар. Күз алдында тора авыллары, иске Мәлкән, Тулбай, Малтабар. Мин Рәшит Тулбайның урысча дип әйткәндә племянниге булам инде, энесе. Рәшит Тулбай минем әтинең абыйсы була. Менә әгәр дә әйтмәсәм Рәшит Тулбайның бер-ике шигырен генә укып китәм. Вакытны күп булмаска, бүтән кешегә дә әйтергә сүзләр калсана. Рәшит Тулбай ул инде җир турында, авыл турында язды. Намында бер-ике шигырен кичә карадым да, кайры вакытта сирәгрәк карыйбыз, конечно, вакыт юк дигән булабыз, аның вакыты була инде. Кешнәүләре колак төбендә. Бу сугыш турында, 41-нче елгы сугыш турында инде. 41-нче искә төшә. Тугайлардан оттар кайтканда кешеләр генә түгел, ул елны бит армияга китте атларда. Аларга да җиңел булмагандыр. Ташлап китү туган җирләрне кемдер шунда атлар ялай диде һәм үзе дә үсеп җибәрде. Йөрәктә кан сауган ул көннәрне оныта алмый күңел бүгендә яу кырында калган байталларның кешнәүләре колак төбендә. Буразналар җырынан, һәр җырынан берәр куплет җырлап алсам, минем уемча сез каршы килмәссез.